сен нешек несіне деген гастролерге болған едің. Нешек сен сахнадан тәне тышқа ішмедің ешім білен болышқан едің. Зор рахмет сеңа, сен менің ғұлым. Они атеистизм, им бик фазлы говорят, когда Так получилось. Ай, где жарко. ayak bastılar. 200 kilogram yapılan akbur 280 kilometre yıldan duruyor kalınlar ara. Döndürüyor kırıklık parmağın kalgan ayak bile. Hem var bitler. Dörtüyle gittim. Мен Иракларда, гастрольлерда вакытта да мен шул хәтлек 100% зур ышаныч белән яшәдем. Минем улым мәктәптә һәм бик ышанычлы кулларда дип. Шуңа кадәрле гаилә кебек каршы алып, матур төпле белем бирдегез, алай гына да түгел. Тормышта кешеләр белән аралашырга өйрәтеп, һәрбер ситуациядә матур иттереп, кеше булып чыгарга өйрәткән кешеләрдән ул сез, хөрмәтле укытучылар. Мең рәхмәт сезгә. Сәламәт булыгыз. Һәм аралар өзелмәсен иде. Озын-озак еллар шулай бергә яшәргә насыйп булсын иде. Ә хәзер балалар. Барда яхшы булачак. Мин чын күңелдән әйтәм, чөнки без үзебез дә нәкъ шушы юлны узган кешеләр, без дә 11нче классны бетергән кешеләр, без дә нәкъ шулай тулкынлана идек. Без дә ниндидер теге институтларга керергә куркып, анда башка балалар, башка укытучылар, башка мөхит дип калтырап төшеп, аннан соң күпмедер вакыттан алыклар. Һич кенә дә йыгылардан да куркырга кирәк түгел, башка институтлардан да куркырга кирәк түгел. Тормыш шундый матур, һәм чын күңелдән әйтәм, тормышта изге һәм матур күңелле кешеләр бик күп. Алар күпкә күбрәк һәм алар да сезне шулай матур иттереп каршы алырлар. Юлларыгызда гел яхшы кешеләр генә очрап торсыннар. Үзегез кебек чиста, саф күңелле, ихлас кешеләр генә очрап торсыннар. Зур уңышлар сезгә балалар. Ә без сезнең артыгызда басып торырбыз һәр вакытта да. Бөркетләр кебек саклап, яклап торырбыз. Киңәшләребезне биреп торырбыз. Без сезне үлеп яратабыз. Уңышлар сезгә. Biz rahmet sizge. Бүгінгі күндәшінен бүтін Татарстан, Башқұртстанның һәр бір радиосында, һәр бір мәктәпләрдә нәкъ менә шушы җыр яңгырый.
Һәм ул җыр махсус